Хайырлы күн, елдің төп телеканалында хабардары тура эфир студиясында Флюрия Мурзина. Біздің бүгінгі программала. Үфілі ММА қатнаш алыштырының спортшыларды әдірлеу бойынша үзінсәлеклеуде қасылды. Динамо стадионында орынлашқан заман сазалда бокс, кикбоксинг, греплинг, самбо һәм башқа спорт түрлері менен шүгүрләнергә була. Толығырақ мәгълүмат киләсе сюжетта. Бокс, кикбоксинг, греплинг, самбо. Хуңғы елдарда Рәсейде кең танылу алған бұл спорт түрлері менен хәзер Үфіле асылған заманса үдінсәліклі үдәктә шүгүлләнергә була. Иң мөһиме яңы зал Рәсей һәм халыкара кимәлендәге үтәсәк ярыштарда сыгыш яһайсак спортчыларда әзерләүгә зур мөмкинлектәр бирә. Радуется не только молодежь, но и, конечно, тренера. Мы очень рады, что на сегодняшний день зал оснащен самым современным оборудованием, где мы можем подготовить лучших бойцов. Яңы зал республиканың ММА катнашалыш спорты Благомир һәм Мин Илһөйер Рәсәй йәмәгать оешмалары ярдәмендә сафка индерелә. Башкортстанның катнашалыш буенча йыелма команда спортчыларының күнегүләрен Рәсәйнең федераль именле хезмәтенең генерал-полковнигы Виктор Комогоров, Башкортстан буенча федераль именле хезмәте идаралыгы җитәкчесе Юрий Серышев, Рәсәйнең федераль именле хезмәтенең Отдушина ветерандар спорт клубы идараһы рәисе Николай Сапожников, Благомир Рәсәй йәмәгать оешмаһы рәисе Денис Сибаев һәм башка хөрмәтле кунактар катнашты. Әлеге көндә был клубта 500-дән артык балалар шөгыльләнергән була бит. Бында самбо, ММА, кикбоксинг, разные төрле спорт төрләре булса инде. Үзе күреп торагыз бит инде залдың дизайнында нисегрәк максимальный тырыштык инде балларга охшаган, аларга удобно булган тибенде. Яңы корылмалар, ринг, мат. Бында шөгыльләнгән спортчыларның мәртәбәле ярышта сыгыш яһаясагы еңүгә тагыла бер этәргес булып тора. Тәүсиратта яңы үҙәк яшь буында сәламәт яшәү рәвешенә өндәй һәм физик яктан ныгытыуда ярдәм итәсәк. Идел Алсын, Фатих Мулахмәтов, Урал Шарипов, Хәбәрдар, Башкортстан. Хәбәрдәрнең бүгенге сыгарылышы тамам. Хәйерле ял көндәре теләп хушлашабыз. Сау булыгыз.